B hərfi. Məsələn, babay, bəbi, yalıbraq, qarab, tabib. J hərfi. Məsələn, jir, jır, cəməğət, təcrübə, ғəciz, taj. Ş hərfi. Şaba, şıq, şibin, şuq, şüb, aşqış. D hərfi. Davul, dəv, dürüs, əydəv, cüdo. F hərfi. Fal, fikir, safa, saf, fond. G hərfi. Gül, qərəbə, əgər, qaraj. G hərfi. Qasır, sağız, ғədəd, ғımır, məşğul, səmruq. H hərfi. Hava, şəhər, şöhrət, cihan. J hərfi. Ajdaha, jurnal, jəlləv, qaraj. K hərfi. Kişi, kil, kamzul, kino, kosmos. Q hərfi. Uqu, şaqşaq, qüdrət, quvvət. L hərfi. Ala, lakin, güllər. M hərfi. Malay, tama, dəmli, kum, mart. N hərfi. Naz, ana, tün, nıtıq. N hərfi. Şan, şınlı, zəngər, şuna, tuna, ana. P hərfi. Par, tub, apa. R hərfi. Rəxət, ara, tar, müdir. S hərfi. Su, misal, varis. Ş hərfi. Şikər, aşa, güreş, buş, şahmat. T hərfi. Tar, tik, ata, qat-qat. V hərfi bары тик rus tilindən həm rus tili aşa кергән кайбер алынмаларда гына языла. Актив, автор, автобус. У хәрефе. Вак, тау, авыл, дәүләт, дәва, давыл. У хәрефе а яки ә авызын биткән фигыль нигезенә ялганып, исем фигыль кушымчасы булып килә һәм бу язуда күрсәтелә. Җырлау, ашау, бәйләү, шәйләү. Х хәрефе. Хат, хәбәр, сәхәр, хлор. Кыска и хәрефе. Ял, юл, йокы, юкә, ай, өй, уй, аяк. Ю, я, йо, е авызлары төрлечә языла ала. Мәсәлән, калын иҗекләрнең башында ю языла. Юл, каюлы. Нечкә иҗекләрнең башында ю языла. Мәсәлән, юкә, юнсез. Ләкин ю авызы и авызыннан соң килсә, и авызы кыска ине алмаштыра. Шуңа күрә бу очракта без кыска и хәрефен язмыйбыз. Мәсәлән, бию, кию, тию. Алынмаларда ю хәрефләр тезмәсе языла. Мәсәлән, меню, бюро. Е авызы да төрлечә языла. Калын иҗекләрнең башында я хәрефләр тезмәсе языла. Мәсәлән, ял, яка. Нечкә иҗекләрнең башында я хәрефләр тезмәсе языла. Җәйе, сәяхәт. Ләкин я авызы и хәрефеннән соң килсә, и авызы кыска ине алмаштыра. Шуңа күрә бу очракта без я авызын а яки ә хәрефе белән язабыз. Мәсәлән, нияз, мияубикә, ие, шие, орфография. Алынмаларда иҗек эчендәге я хәрефе нечкә тартыктан соң килгән а авызын белдергәнгә я хәрефләр тезмәсе языла. Мәсәлән, тягач. Йо авызы бары тик алынма сүзләрдә бар. Мәсәлән, шофер. Калын иҗекләрнең башында й хәрефләр тезмәсе языла. Мәсәлән, ел. Нечкә иҗекләрнең башында й хәрефләр тезмәсе языла. Мәсәлән, егет. Ләкин е авызы и авызыннан соң килсә, и авызы кыска ине алмаштыра. Шуңа күрә бу очракта кыска и хәрефен язмыйбыз. Мәсәлән, Нуриев. Рус теленнән һәм рус теле аша кергән алынмаларда ый языла. Мәсәлән, сыйр. З хәрефе з авызы ишетелгән һәр урында языла. Мәсәлән, зур, таза, төзү, зилзилә, саз, физика. Алынмаларда ш хәрефе белән языла торган тартык авызны белдерү өчен ш хәрефләр тезмәсе языла. Мәсәлән, борщ. Алынмаларда ц хәрефе белән языла торган тартык авызны белдерү өчен сүз башында, сүз ахырында һәм тартык авызлардан соң с хәрефе, сузык авызлар арасында саф ц авызлары әйтелгәнгә ц хәрефләр тезмәсе языла. Мәсәлән, цинк, кварц, цирк, пицца.
позиция.